Камытамак районы Олы Мәрәт Хуҗа авылы. Беренче карашка бу авыл башкалардан ул кадәр аерылмый кебек. Шул ук кырлар, шул ук елга буйлары тезелеп киткән йортлар. Ләкин биредә 1935 елның 25 августында Туфан Миңнуллин туганын искә алсак, ул татар халкы өчен аеруча кадерле авыллар исемлегенә керергә лаек. Булачак язучының бала чагы үсмер еллары да шушында, Олы Мәрәт Хуҗада уза. 1952 елда урта мәктәпне тамамлаганнан соң Туфан Миңнуллин башта туган төбәгендә хисапчы, аннары комсомол юламасы белән чирәм җирләргә китеп Казакъстанның Кустанай өлкәсендә баш бухгалтер булып эшли. 1956 ел аның тормышын тамыры белән үзгәртә. Ул уйламаганда, көтмәгәндә Мәскәүдәге театр училищесының актерлык бүлеге студенты булып китә. Туфан Миңнуллинның әдәби иҗат белән чынлап шөгыльләнә башлауы да нәкъ әлеге елларга туры килә. Училищены тамамлап кайткач, ул Мизәлә драма театрында актер булып эшли башлый. Бер елдан соң яшь артистның тәүге пьесаларда сәхнәләштерелә. Безнең авыл кешеләре исемле комедиясе Мизәлә драма театрында балалар өчен язылган Азат пьеса әкияте Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында куела. Туфан Миңнуллинны кайсы өлкәләрдә хезмәт куйган дигән сорауга караганда, кайсында эшләмәгән дию дөресрәк булыр. Күпләр аның Казан телестудиясында өлкән мөхәррир, Чаян журналында бүлек мөхәррире вазифаларын башкаруын белмидер дә. 1968 елда драматургны язучылар берлегенә кабул итәләр. Шул көннән ул гомерен иҗатка багышламакчы була. Ләкин тынгысыз Туфанны монда да җаваплы эшкә билгелиләр. 3 ел буе ул язучылар берлеген җитәкли. Кайчандыр үзе дәүләт эшеннән баш тарткан Туфан Миңнуллинны халык мәнфәгатьләре кайгырту омтылышы 1984 елда кабаттан дәүләт хезмәтенә алып кайта. Татарстан Югары Советына депутат итеп сайлана. Бүгенге көндә ул Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 4нче чыгарылыш депутаты. Бик күп югары вазифалар башкаруга карамастан Туфан Миңнуллин иҗатында туктатмый. Язган пьесалары да төрле театр сәхнәләрендә гөрләп бару белән бер рәттән лаеклы бәяләнә дә. Ой булмаса йолдыз бар әсәре буенча Әлмәт драма театрында куелган спектакль өчен 1979 елда Тукай премиясенә һәм шул ук елны Татар дәүләт академия театр сәхнәсендә куелган Әлдермештән Әлмәндәр спектакле өчен Станиславский исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Иҗатташлары, татар халкы республикабызның җәмәгатьче белән зур югалту дучар булды. Татарстанның халык язучысы, театр сәнгатенә зур өлешен керткән әдип, дәүләт советы депутаты, күренекле җәмәгать эшлеклесе Туфан Миңнуллин безнең арабыздан китте. Бүген без озак еллар буе Туфан абыйның геройлары яшәгән, аның әлмәндәрләре, истигнәләре, диләфүзләре яшәгән һәм үзенең дә тавышы яңгыраган залдан аны соңгы юлга озатабыз. Бу аерышу Татарстан халкы өчен дә, башка төбәкләрдә һәм илләрдә яшәгән сәнгать сөючеләре өчен, бер тугандаш төрки халыклары өчен дә зур кайгы. Туфан Абдулла улы Миңнуллин чорыбызның билгеле һәм хөрмәтле шәхесе. Туфанга үзебезнең бөтен халкыбыз исеменнән, бөтен аны белгән кешеләр исеменнән зур рәхмәтебезне әйтәбез. Күп рәхмәт әйтсәк тә аз булыр кебек. Чөнки Туфан халыкка хезмәт итәр өчен, туган татар баласы, авыл баласы, үзенең тигән фикерләре белән, үзенең Аллаһ әти-әнисеннән биргән сәләт, талант белән
Ул барыбыз да безнең күңелләребезгә килеп керде. Рәхмәт, аха. Баршыга. Син үз бурычыңны халкыбыз, илебез алдында намус белән үтәдең. Рәхмәт, җәп бавырлы оҗмаска булсын. Прощай, дорогой наш Дубрав. Пусть земля будет пухом. Үзегезгә рәхмәт, барыбызга да рәхмәт. Шулай бердәм булып, туфанның омтылышлары, туфанның тормышы, аның тудырган образларына лаек булып яши. Хуш. Сау.